Озын һәм озак барган 20нче гасыр татар милләтенә, татар тарихына бик күп шәхесләр, бик күп исемнәр бүләк иткән. Чынлап та без тарихыбызның иң шундый актив чоры дип шушы дәверне әйтә алабыздыр. Дәүләтләр төзелгән, республикаларга килгән, яңа әдәбият, яңа мәдәният туган һәм без барыбыз да шул мәдәниятның, шул әдәбиятның һәм шул шәхесләр тудырган яңа бер шундый сәнгать күгенең, яңа дөньяның җимешләрен һаман да татып яши бирәбез. 20нче гасыр дәвамында ниндидер зур гамәлләр кылырга омтылган һәм аларны башкарырга җитешкән кешеләр дә бар. Зур ниятләре булып, аларны төрле сәбәп аркасында башкарырга өлгермәгән шәхесләр дә җитәрлек. Иҗади потенциалы милләткә, кешелеккә хезмәт итәргә, файда китәргә мөмкинлеге булып та, үзен тулысынча ачарга җитешмәгән яки ачып та танылу алмаган кешеләр дә бик күп. Бәлки алар күпчелекне тәшкил итәдер. Татар әдәбияты күгендә үзенең якты исемен тудырырга сәләтле булган, иҗат юлына кирип киткән, әмма тулысынча ачылырга һәм милләткә, татар укучысына үзенең әсәрләрен бүләк итәргә җитешмәгән бер шәхес бар. Аны үз вакытында Гальгаф исеме белән белгәннәр, шул исем аша белгәннәр. Гальгаф бу сүз революция сыман шундый кискен яңгырый, бик җитез сүз булып яңгырый. Аның аңлатмасы бик гади. Гальгаф ул Нургали, Гали улы Галиевның тәхәллүсе, иҗат псевдонимы. Безнең әдәбиятыбызда Гальгаф исемле шәхес тә булган, шундый әдип тә булган, әмма ул бик кыска гына вакыт эчендә үзен күрсәтергә өлгергән. Аның тормышы, иҗат юлы да кыска һәм фаҗигале, һәм бүгенге көндә әлеге исемне белүчеләр бик аз. Гальгаф 1903 елда дөньяга килә. Бу шәхес ул вакытта әле Гальгаф түгел, Гали дигән, Нургали дигән малай, ул авылда үсә. Аның туган ягы хәзерге Алексеевск районының Урманасы Шанталасы авылы. Әлеге авыл ул борынгы заманнарда ук болгарлар яшәп, үзләреннән археологик ядкәрләрдә калдырган җирлек. Кыскасы, шактый озын тарихка ия булган карт җирләр дип әйтергә була. Без география фәнендә тауларны, карт таулар, яшьрәк таулар дип әйткән төсле, бу җирләр алар чынлыкта инде борынгы җирләр, анда кешеләр күптән яши һәм чыннан да тарихлы урыннар. Үз вакытында 18нче гасырда бу авылның халкы чукындыру сәясәте корбаны да булып ала, әмма үз диненә бу авыл халкы яңадан кайта. Ягъни аның халкы чыннан да чыдам халык, тарихи сынауларны кичкән халык. 1920нче еллар башында Урманасы Шанталасы авылында зур янгын булып ала. Авылның 120гә якын йорты көлгә әйләнә һәм инде шактый сынауларны барыбер кичерәләр, ләкин бу авыл әле һаман да исән. Һаман да аның халкы чыдам, тырыш булып үзенең халкын, үзенең тарихын саклап яши бирә. Шушы җирлектә Гали, Нургали үсә, туа, яши, дөньяны танып белә, белем ала һәм инде революциядан соң ул Казанга күчеп килә. Инде үскәч, белем алыр дәрәҗәгә җиткәч, 1920нче елларда, аңа 17-18 яшь булган чакта, Нургали матбугатта басыла башлый. Аның шигырьләре басыла башлый. 1927нче елда ул гаилә кора. Ул шушы Казанда танышкан Биби Мәликә Таһир кызы Күләевага өйләнә. Һәм инде аларның гаиләсе, гаилә тормышы булып, алар инде бик кыска вакыт дәвамында яшәргә өлгерәләр. 2 ел бергә яшиләр. Һәм аларның Бәллүр исемле кызлары туа. 1929 елның 20 февралендә Бәллүр туа. Нургали һәм Биби Мәликә гаиләсендәге Бәллүр. Аны инде соңрак Белла дип атаячаклар, чөнки бу язмыш сынаулары Мәликәне башка якларга күчеп китәргә мәҗбүр итәчәк һәм инде башка шәһәрләрдә яшәгәндә, Мәскәүдә яшәгәндә Бәллүр
үзен Белла дип йөртәчәк. Исемен рәсми рәвештә хәтта алыштырачак. 1928 елда Гальгав рабфакны тәмамлый һәм Көнчыгыш педагогика институтына укырга керә. Шул вакытта аның инде иҗади тормышы дәвам итә. Бу елларда ул үзенең берничә китабын да бастырырга өлгерә. 25 елда Буталчык көннәрдә исемле пьеса китап булып басылып чыга. 1927 елда Авылыма хат исемле шигырь җыентыгы басыла. Һәм шул ук елны Маневрдан соң исемле хикәяләр тупламасы басыла. Инде 1929 елда ул Александр Неверовның Ташкент икмәкле шәһәр дигән повестен татар телен тәрҗемә итеп бастырып чыгара. Аның мөгаен тагын бер ниндидер романы язылып яткан булса кирәк. Бу хакта истәлекләрдә төрле шәхесләр сөйләп үтәләр, әмма нинди роман ул, нәрсә язган ул, монысы безгә мәгълүм түгел. Һәм инде иҗат тормышы кыска гына. 29 елда аның иҗаты туктый. Димәк, шушы кыска гына дәврдә ул татар әдәбиятына ниндидер җитди йогынты ясарга өлгерми, аңлашыла ки. Һәм инде аның иҗаты турында да фикер йөртү бик җиңел түгел, чөнки менә өзек-өзек кенә аның мирасы сакланган. Ләкин без аның иҗаты турында нәрсә әйтә алабыз? Ул бик тә халыкчан язган һәм беренче чиратта авыл халкы психологиясен яхшы аңлап, шул психологияны үзенең әсәрләре аша да җиткерергә омтылган язучы булган. Әмма аның моннан тыш, миңа калса, зур хыяллары, зур өметләре дә булгандыр иҗат мәсьәләсендә. Әгәр дә инде ул роман язып яткан икән, димәк, аның иҗади юнәлештә бик зур планнары да булган. 20-нче еллар Гальгав яшәгән Казан, Гальгав аралашкан язучылар даирәсе, ул бик тә кызыклы даирә. Ул чынлап та иҗатка, ниндидер эзләнүләргә этәрә торган, иҗатка, әдәбиятка килгән яшь язучыларга, шагыйрьләргә юнәлеш бирергә сәләтле кешеләр бик күп булган заман. Казанга 1920 еллар башында элекке Россия империясының төрле төбәкләрендә яшәгән татар язучылары туплана башлый. Шушы вакытта Казанга Шәриф Камал күчеп килә, Хали Такташ күчеп килә. Казанда Хәсән Туфаннар, Гадел Кутуйлар плеядасы иҗат итә. Һәм шушы мөхиттә, әлбәттә, Гальгав та үзенең урынын таба. Безнең дәүләт архивында, шулай ук Милли музейда, төрле матбугат чараларында басылып чыккан һәм сакланган бер фотосурәт бар. Анда 1926 елда бер төркем татар язучылары җыелып фотога төшкәннәр. Бу яшь язучылар. Ул фотосурәтне сез хәзер күрә аласыз. Һәм анда әлеге сурәттә шактый менә яшь иҗатчылар тарихка кереп калганнар. Кави Нәҗми, Гальгав, Шамил Усманов, Хади Такташ, Закир Гали, Гомәр Гали, Гомәр Толымбай, Мөхәммәд Парсиннар һәм шушылар арасында алардан шактый өлкәнрәк яшьтәге Шәриф Камал бар. Һәм шушы даирәдә, әлбәттә, менә Гальгавның да булуы бик кызыклы безнең өчен. Чөнки менә бу шәхесләр арасыннан без Такташ, Нәҗмиләрне, Усмановларны, Шәриф Камалларны яхшы беләбез. Кемдер Гомәр Галине дә белергә мөмкин. Гомәр Толымбайны инде азрак кеше белә. Менә гадәттә псевдонимын З. Гали дип билгеләгән язучыны һәм Мөхәммәд Парсинны инде белүчеләр бигрәк тә азрак. Гальгав алар арасында, миңа калса, иң аз танылганы, иң билгесез булган язучыдыр. Гальгав менә шушы кешеләр белән аралашып яши. Димәк, без аның турында шул иптәшләрнең, ягъни дусларының хатирәләре аша нәрсә булса белә алабыз. Мәсәлән, Гальгавның замандашы Мирсәй Әмир 20-нче елларда Казанда еш кына уза торган иҗат кичәләре, шундый очрашуларның берсе турында үзенең истәлеген теркәп калдырган. Менә нәрсә яза ул. Гальгав көлдерә. Әйе, сөйли генә түгел, көлдерә. Карсак кына буйлы, киң җилкәле бу егетнең Гали Галиев исемле икәнен дә, студент икәнен дә белмидем әле. Мәгәр Гальгав буларак яшь язучылар арасында билгеле кеше иде. Хикәяләре хәтеремдә калмаган. Ил бирәннәре дигән роман яза дип сөйлиләр иде. Ни дәрәҗәдә дөрес булгандыр, анысы да дөньяга күренмәде. Әсәрләре белән түгел, җыелышлардагы чыгышлары белән танылган иде. Анда да көлдерә белү белән.
Үзе болай карап торуга гаять җитди кыяфәтле, хәтта кырыс, ачулы чырай. Ә сөйләргә керешсә, беренче сүзләреннән үк көлә башлыйсың. Күренеп тора, тыңлаучыларны көлдерүдән ул ләззәт таба. Рухы күтәрелеп, хыҗу дәрте үсеп китә. Ләкин кырыс чырайына ник аз гына көлү елмаю билгесе чыксын, ә көлдерүе көлдерү. Мирсә Ямир әлеге менә бу хатирәне "Хатирәләр урманы" исемле повестендә язып калдырган. Аның белән танышырга мөмкин. Гомумән әлеге повестта ул чордагы очрашулар, ул чордагы мөхит турында күп кенә кызыклы мәгълүматны табарга була. Әйе, чынлап та менә Гальгав җыр телле һәм туры сүзле кеше булган. Аның инде күпме дәрәҗәдә усаллыгы турында да искә алалар. Фотосурәтләргә карасаң, чынлап та Гальгав шактый кырыс йөзле кешегә охшаган. Әмма менә бу аның шаярып йөрүләре күпме дәрәҗәдә аның язмышына тискәре йонты ясагандыр да. Чөнки сатирик кешеләр, юморга бай кешеләр кайчак шуны бу шаяртуга бирелеп китеп, кайсы урында шаярга ярый, кайсы урында шаярга ярамый икәнлеген онытып җибәрергә мөмкиннәр. Һәм чынлап та 26 яшендә Гальгав репрессиялар тегермәненә эләгә. 1929 елның 11 апрелендә Генрих Ягода ул вакытта менә бу Советлар Союзында Эчке эшләр халык комиссариатын җитәкләгән шәхес, аның кулына доклад язуы килеп эләгә. Бу докладта Солтан Галиев эше буенча алып барылган тикшерүләр барышында Татарстанда һәм Әстерханда яшен түгәрәкләрнең булганлыгы турында хәбәр ителә. Солтан Галиев эше ул Мирсәет Солтан Галиевны һәм аның белән бәйле дип саналган бик күп шәхесләрне юк итү буенча алып барылган зур шундый җинаять эше. Аның кысаларында 100дән артык кеше кулга алына һәм аларның күбесе тоткынлыкта була, шактый арчыкта атып та үтерелә. Менә бу эш ул төрле этаплардан торган, чөнки Солтан Галиев үзе дә беренче тапкыр кулга алына. 29 елда барган кулга алынулар бик җитди һәм бик куркыныч булган. Бу әле 30 еллардагы репрессиялар түгел. Ил күләмендә ниндидер теге тоташ репрессия тегермәне үзенең эшен эшләми. Бу репрессиялар аерым регионнарда һәм аерым ниндидер шәхесләрне юкка чыгару кысаларында бара. Солтан Галиев Сталинның менә бу чистартулары барышында беренчеләрдән булып корбан булган шәхес һәм инде аны белән бергә гаепле дип танылган кешеләр арасында Гальгав та була. Бу доклад язуында шундый сүзләр булган. Солтан Галиевчылык махсус оештырылган яшерен түгәрәкләргә яшьләрне җәлеп итеп, аларны эшкәртү эшен җәелдергән. Казанда мондый түгәрәкләрнең берсен Солтан Галиевның якын хезмәттәше Бакиев Сафа җитәкләгән. Бу түгәрәктә шул исәптән сәнәгать икътисад техникумы студенты Урманчы Хади, Көнчыгыш педагогика институты студенты Галиев Гали, әдәби кушаматы Гальгав һәм Татнаркомземның элекке хезмәткәре, элек анархист булган Хафизов Сафа кергән. Шайтер менә бу Солтан Галиевның контрреволюцион милләтчел оешмасы эшчәнлегендә катнашуда гаепләнеп, Гальгав та кулга алына. Игътибар итегез, Гальгав кулга алына 29 елда. 29 елда Гальгавка 26 яшь, һәм аның кызы Бәллүргә әле менә кулга алынган вакытта ярты ел гына, 6 ай гына була. Шушы вакытта Гальгав кулга алына һәм инде шуннан соң инде ул ирекнең нәрсә икәнлеген башка бер кайчан да күрмәячәк. Әлбәттә, Гальгав белән бергә кулга алынган менә бу егетләр, алар бер Казан шәһәрендә яшәп, шундый бер тормыш казанында кайнаган кешеләр. Мөгаен алар чынлап та бер-берсе белән якыннан таныш булганнардыр. Студентлар даирәсе, әле булар барысы да теге яки бу дәрәҗәдә иҗат белән дә бәйле, чөнки мәсәлән Хади Урманчы, ул Бакый Урманчының энесе, буларның күбесе гыйлемле һәм зыялы яшьләр. Һәм әлбәттә алар үзләре аралашкан вакытта дәүләт турында да, республика турында да, партия турында фикер алышканнардыр. Әмма бу егетләр советларга каршы инде дә теге җитди каршылык һәм инде җитди каршы эшләр алып барудан бик ерак булганнар. Һәм аларның гаепле икәнлекләре ОГПУ документларында тулысынча исбатлана алмый. Бу кулга алынган егетләр арасында мөгаен Харис Батыршин дигән егеткә карата гына индер претензиялар була алгандыр, чөнки документларга ышансаң, аның өендә үткәрелгән
тенту барышында листовкалар ясый торган җайланма табылган. Гектограф булган микән инде ул, шундый җайланма табылган һәм күрәсең листовкалар бастыргандыр. Аннан соң инде безнең шушы даирәдә Батыршында тагын бер студент Лукман Раимов дигән студент та бәлки ниндидер аралашуларда үзләренең фикерләрен җитдирәк итеп әйткәннәрдер. Бу фикерләрен җитдирәк итү дигән сүз Советлар Союзын җимерик яки Сталинны юкка чыгарыйк дигән сүзләр түгел. Бу елларда әле Коммунистлар партиясе кысаларында ниндидер фикер алышулар, ниндидер демократик процесслар булырга мөмкин дип кешеләр чынлап та ышанганнар һәм ул процесслар күпме дәрәҗәдә барганнар да. Һәм шул фикер алышлар барышында әлбәттә партияның киләчәген төрлечә күргән кешеләр төрле фикерләрне әйткәннәр. Бу табигый, ул шулай булырга тиеш тә асылда. Әмма Солтангалиевчыкка каршы көрәш барышында ниндидер альтернатив позицияләрдә торган кешеләрне берәмләп юкка чыгарырга кирәк дип табылган. Һәрхәлдә менә Сталинның позициясе шундый булганнар инде. Ләкин шушы Батыршында листовкалар таратырга мөмкин булган Батыршында Раимов та, башкалар да ахыр чиктә гаепсез дип танылды, чөнки еллар үткәч алар барысы да реабилитацияләнде, аларның гаебе юклыгы исбатланды. Әмма ни генә булса да, менә Гальгав шушы Солтангалиевчыкта гаепле дип танылган Гальгав иреккә чыкмый, 30 елның 28 июлендә ОГПУ коллегиясе Гальгавны атып үтерүгә хөкем итә. Ләкин шул ук көнне бу үлем җәзасы 10 ел лагерда утыруга алыштырыла. Солтангалиевчыкта гаепләнеп, бу репрессияларның иң беренче дулкынына эләккән шәхесләрнең күбесе кебек үк, менә бу Гальгав та, Гали Галиев та үзенең җәзасын, шушы тоткынлыкны Соловецк утравындагы махсус билгеләнештәге лагерда үтә. Бу лагерьның русчасы Соловецкий лагерь особого назначения, Слон лагере. Ул үзенең исемен әле алга таба үзгәртәчәк. Ләкин бу менә сәяси репрессия корбаннары өчен махсус билгеләнгән беренче лагерь булган. Беренче шундый төрмә. Һәм анда беренче дулкыннарда ук Гальгав та килеп эләгә. Димәк, Гальгав 10 елга хөкем ителә. Уйлап карасаң, 30 елда башланган бу тоткынлык вакыты 40 елда тәмамланып, ул инде иреккә чыгара тиеш тә булган кебек. Бәлки иреккә чыкмыйча туры Фин сугышына яки Бөек Ватан сугышына алынган булыр иде. Анда язмышлы шәхесләр дә бар. Ләкин Гальгавның һәм аның белән бергә шул тоткынлыкка эләккән күп кенә шәхесләрнең, шул исәптән Хади Урманчының һәм әле бик күп зыялыларның, сәясәтчеләрнең язмышы ниндидер бер очраклар аркасында аялышы тәмамлана. Ул Гальгав төрмәдә утырган арада ниндидер яңа җинаятләр кылырга да өлгерми, аның эшен ниндидер башка ачылган эпизодлар да авырайттырмый, калынайттырмый дип әйтәйек инде. Әмма 1937 елда Советлар Союзында бөек террор башлана. Бөек террор барышында үлемгә хөкем ителгән кешеләр дә, лагерда утырга тиешле кешеләр дә бик күп була. 1937 елның көзендә Соловецкийдагы лагерга бу репрессияләнгән мәхбүсләрнең яңа агымы килә башлый. Һәм көннәрдән бер көнне утрауда урын җитмәү мәсьәләсе килеп баса. Урын җитмәгәч, гадәттә мондый ситуация килеп чыккан вакытта урын җитмәү проблемасы шундый кискен булса, я яңа төрмәләр төзиләр, я инде булган тоткыннар санын киметәләр, амнистияләр гына ителәр. Бигрәк тә иреккә чыгу вакыты якынайган тоткыннарны иреккә чыгарып алдынрак чыгарып җибәрү практикасы бар. Әмма Советлар Союзы әлбәттә халык дошманы дип табылган, Солтангалиевчылыкта гаепләнгән кешеләрне иреккә чыгаруны уйлап та карамый. Проблеманы хәл итүнең бердән-бер ысулы бу очракта ул әлеге тоткыннарны юкка чыгару. Тиз арада әлеге тоткыннарның эшләре яңадан карала һәм инде аларга карата чыгарылган җәза карарлары үзгәртелә. 1937 елның 9 октябрендә Ленинград өлкәсе буенча НКВД идарәсенең махсус эшлеге шушы чистарту, тоткыннар санын киметү мәсьәләсен хәл итә һәм Гальгавны да аның белән бергә Солтангалиевчыкта гаепләнеп утыртылган 12 тоткынны
яңадан үлем жазасына хөкем итә. 1937 елның октябрь-ноябрендә Салавкида 1111 кешелек урын бушатыла. Ягъни 1111 кеше атып үтерелә. Сәяси золым корбаннарын юк итү процессы ул айрым бер яшен операция рәвешендә башкарыла. Үлем карары Карелиянең Сандармох урманында чынга ашырыла. Озак еллар буена Хади урманчы, Күзебай Герд, Гальгав кебекләрнең кайда, ничек һәлак булулары һәм кайда җирләнүләре билгесез иде. Аларның менә белешмәлекләрдә, документларда элеккерәк елларда һәлак булган даталары да, көннәре дә билгеле түгел иде, анда башка даталар тора иде. Бары тик 90-нчы елларда гына аларның шушы Соловецкидагы бу яшерен операция барышында юкка чыгарылган булулары, атып үтерелгән булулары мәгълүм булды. Кайда җирләнгәннәре хәзергә түгел билгеле түгел, чөнки Сандармохта анда шушы репрессияләнгәннәрне атып үтереп җирләгән берничә зур чокыр бар. Анда 50-шәр, 100-әр, 200-ләп кеше дә бер чокырда күмелгән булырга мөмкин. Гальгав шул урман чокырларында ятучыларның берсе. Хәзерге вакытта әлеге урманда Гальгавка багышлап куелган махсус истәлек токтасы да бар. Гальгавка да, анда башка бик күпләргә кемнәрнең туганнары, якыннары үзләренең туганнарының исемнәрен таба, менә шуларга такталар анда куелып тора. Гальгавның исеме 1963 елның 11 июнендә аклана. Ул инде тагын гаепсез дип табыла. Үлгәннән соң булса да партиягә дә кире кайтарыла. Ул әле партиядә булган. 90-нчы елда ул тулысынча реабилитацияләнә. Менә бу язмыш, ул бер карасаң, һич тә уникаль язмыш түгел. Мондый язмыш татар язучылары арасында да, башка милләтләрнең әдипләре, әдәбият, сәнгать әһелләре арасында да кабатлана. Аларның якыннарының язмышлары да күпме дәрәҗәдә типик булып тоела. Гальгав кулга алынгач, аның хатыны Мәликә һәм кызы Бәллүр, дөресрәге Мәликә кызын Бәллүрне алып, башта Оренбургка, аннары Мәскәүгә күчеп китә. Бәллүрнең документларын үзгәртергә туры килә. Мәликәнең җизнәсе Тәүфик ага аны рәсми рәвештә менә бу Бәллүрне кызлыкка ала һәм шулай итеп Гальгавның кызы Сабитова Бәллүрә Тәүфиковнага әверелә, соңрак исә Сабитова Беллага әверелә. Мәликә белән Бәллүргә бик күпне кичерергә, йорт адресларын алыштырып торырга, авыр сынауларны кичерергә туры килә. Мәликә бит үз заманында үзе дә ятим булган, авырлыклар аша узган. Ләкин менә шушы Нургали Галиевның, Гальгавның нәселе өзелми. Аның оныклары һәм оныкчыклары бар. Алар бүгендә Мәскәүдә яшиләр. Шулай итеп, алар инде хәзер рус исемнәре белән йөри, чөнки Бәллүр рус кешесенә кияүгә чыга, Олег Ивлевка кияүгә чыга. Һәм инде ләкин алар барысы да халыкка хезмәт иткән кешеләр, төзүчеләр, табиблар. Һәм иң мөһиме, алар Гальгав исемен онытмыйлар. Алар Гальгав исемен саклап, аның турында булган барлык язмаларны туплап баралар. Гальгавның Татарстанда туганнары бар. Кыскасы, якыннары, оныклары күңелендә Нургали Галиевның һәм аның хатыны Мәликәнең истәлеге хәтере әле яши. Һәм Татарстанда да аның исемен кайтаруга үз өлешен керткән кешеләр бар. Әмирхан Еники, Рафаэль Мустафин бу юнәлештә үзләренең язмалары аша ярдәм иткән. Атаклы укытучы һәм активист Зоя Сафиуллина һәм дә язучының оныгы Константин Ивлев дигән әфәнде, алар инде язучы турында булган мәгълүматларны тупларга һәм халыкка җиткерергә тырышканнар. Гальгав язмышы ни өчен шулай барыбер игътибарга лаеклы соң? Уйлап карасаң, әйткәнемчә, бу уникаль язмыш түгел. Репрессияләнгән һәм исеме оныттырылган кешеләр бик күп. Без исемнәрне күпме кайтарсак та, юкка чыгарылган гомерләрнең, язмышларның потенциалын яңадан кайтара алмыйбыз. Гальгав иҗатын тулысынча әгәр дә бастырып чыксак, ул инде бер артык калын булмаган бер китапка җыелып туплап бетерергә мөмкин. Без барыбер бу иҗаттан үзебезгә 21нче гасырда яшәү өчен артык ниндидер яңалык ала алмаспыз да. Ләкин шушы шәхесләр
Алар мөһим түгел, 20 ел иҗат иткәннәрме, 40 ел иҗат иткәннәрме, яки 2-3 ел дәвамында иҗат итеп, тел, әдәбият тарихына аз гына булса да өлеш керткәннәрме, алар барысы да шушы катлаулы 20 гасыр тарихи картинасын төзүче кешеләр. Гальгаф, бу типик репрессияләнгән шәхесләрнең берсе, һәм ул безгә бу чорның нинди исемнәргә бай булганлыгын һәм без никадәр кызыклы кешеләрне югалтканны искә төшерергә, аңларга ярдәм итә. Шул вакытта күз алдына китерегез, нинди куәтле исем яңгырый алар иде. Гальгаф. Ул чынлап та кискен исем, ул үзенчәлекле исем. Ләкин менә ул шәхес, ул шагыйрь һәм тәрҗемәче, язучы тулысынча яңгырый алмый калган. Менә бу югалту, ул бер яктан безне көрсенергә, хәсрәткә бирелергә мәҗбүр итә ала. Икенче яктан без сөенеп тә куя алабыз. Әйе, югалсалар да, бу чорда безнең әдәбиятыбызда, безнең мәдәниятыбызда яңа исемнәр, гомумән исемнәр бик күп булган. Бик күп кеше яңа заманда татар әдәбиятын баетырга, тулыландырырга омтылган, бик күп кеше үзенең менә бу иҗат потенциалын чынлыкка ашырырга, язырга, басылырга, бастырылырга омтылган. Алар чып-чынлап белем алып, менә бу яңа заманда илне төзергә, халыкны агартырга омтылганнар. Әйе, аларның халыкны агарту дигәннәре белән без бүген бер килешүдә үтмәскә мөмкинбездер. Икенче яктан, 1920 елдан соң килеп туган бу яңа ситуациядә, Татарстан Республикасы ситуациясында алар ничек тә булса яңа мәдәниятне булдырырга тиеш булганнар инде. Гальгаф шушы юнәлештә хезмәт иткән кешеләрнең берсе. Менә шул кешеләрне, айрым исемнәрне булса да белү, безгә картинаны яхшырак аңларга, яхшырак тоемларга ярдәм итә. 20 гасыр ул хрестоматияларга кергән зур-зур исемнәр генә түгел, алар тирәсендә булган һәм алар белән бергә иҗат иткән, аларга терәктәш булган шәхесләр дә. Гальгаф, әгәр дә 29 елдан кулга алынмаган булсалар, мөгаен барыбер 37 елда кулга алынган булыр иде. Чөнки аның иҗатында ниндидер бер иркенлек һәм уңайсыз сорауларны бирү дигән нәрсә дә бар. Гальгафның "Авылыма хат" поэмасында авыл тормышына бәйле ниндидер кискен сораулар да яңгырый. Ул барыбер ирек сөйшән кеше булгач, азмы күпме уңайсызрак сорауларны да бирергә мәҗбүр булгандыр. Хат язганда сәлам язу кирәк була, сәламсез хат авылларда сирәк була. Вәбаз Ахмуш, янә Бикмуш, сәлам сезгә. Бу хат белән күп сөальләр салам сезгә. Ни хәлләрдә? Шәп кенә итәсезме? Язгы матур сабан өстен көтәсезме? Көн-төн эшләп, арып-талып бетәсезме? Киләчәктә рәхәт тормыш көтәсезме? Язны уйлап, тирән уйга төшәсезме? Сука тырма өчен җепләр ишәсезме? Сабанга дип эш атларын сыйлыйсызмы? Тыңламаса, чыбыркылап кыйныйсызмы? Сабаннарны тимерчегә итәсезме? Кайчан эшләп бирә дип көтәсезме? Бер эшләгәч, тимерчене алдыйсызмы? Алачыкка табан көздә салмыйсызмы? Арчыйсызмы чүпләреннән уракларны, калдырмыйча алабута кырлакларны? Хәтерегезгә китерәсезме хорылыкларны, ачлык елны күргән авыр хурлыкларны? Бик күп сорауларны алга таба тагын бу поэмада бирә, һәм инде авыл тормышын идеаль Советлар Союзы оештырырга килгәннән соң идеальләшкән тормыш итеп бер дә сурәтләргә омтылмый. Шуңа күрә үзенең телен бик тыеп тора белмәгән, ирек сөйгән һәм барыбер хакыйкатьтән ераклашырга җыенмаган Гальгафның корбан булуы, ул әле хакыйкать өчен дә корбан булуның бер мисалы. Бу исемне белеп торыйк, әгәр дә җаегыз чыкса, иҗаты белән дә танышырга тырышыгыз.